Урман бары тик абруйлы һәм уңган кешеләрне генә сайлый. Дәрәҗәле затларга гына серләрен ача. Менә шундый изге затларның берсе, бар гомерен, булмышын, җанын урман тормышына багышлаган, Кадер авылында күпләргә үрнәк булып яшәүче, кадерле, яраткан тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез Рамил Гомәр улы Галимов 60 яшьлек юбилеен билгели. Урман шаулавын йөрәгенә тормыш җыры итеп салган кеше ул. Урманнарның йөрәк тибешен тоеп, имәннәр шавыннан хисләнеп, гаскәр кебек тезелеп үскән чыршы, нарат, карагайлардан яшәү көче алып, олы максатка хезмәт итүче урманчы ул, безнең кадерлебез. Яшьлегендә сайлаган һөнәренә бик тугры булып, гомер буе урман хуҗалыгында мастер вазыйфасын башкарды. Үз эшен яратып, җиренә җиткереп, намус кушканча эшләде. Эшендә генә түгел, шәхси тормышында да күпләргә үрнәк безнең сөеклебез. Ир кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән мәкаль нәкъ безнең кадерлебезгә туры килә. Үз гомерендә бик күп агачлар, хәтта үзебезнең урамга күп итеп юкә агачлары утыртты. Үзе кебек бар яклап та уңган берне генә түгел, ике ул үстерде. Үз көче белән мәһабәт йорт салып чыкты. Өстәвенә тату гаилә төзеп, 35 ел шатлык куанычларны ихлас уртаклашып, өч балага гомер биреп, өчесенә дә дөрес тәрбия, белем биреп, олы тормыш юлына чыгардык. Аллага шөкер, балаларыбыз йөзебезгә кызыллык китерми матур яшиләр. Безне оныклар белән сөендерәләр. Мул, матур тормышта яшибез. Мал туарын асрап, умарталарын тотып, бакчасын карап гомер кичерәбез. Рәхмәт сиңа, кадерлем. Дөньядагы бар яхшылыкларны җыйган олы йөрәгең, тырышлыгың, барыбызга да мәрхәмәтле булуың өчен. Ходай биргән гомерне тигез, сау-сәламәт булып, җан тынычлыгында гомер итик. Кадерләп үстергән балаларыбызның кадер-хөрмәтләрен күреп, җан атып торган оныкларыбызның уңышларына сөенеп, корган дөньяларыбызда тормышның матурлыгына куанып яшик. Кадерле әтиебез, дип дәвам итәләр хат юлларын балаларыгыз. Гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк бастырганың, аталарча кайгыртканың өчен зур рәхмәт. Син, әти, безнең өчен олы җанлы, киң күңелле кеше. Таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, яшәү өлгебез. Йомшак күңелле булып кына калмыйча, кырыс та, таләпчән дә була беләсең. Әни белән бергә бер-берегезгә куаныч, терәк булып, озак еллар гомер итегез. Алдагы көннәрдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә көчең булсын. Гел шулай көләч, ягымлы булып, безне сөендереп, озын-озак яшә. Әти булган өйнең нигезе нык, табыны да һәрчак түгәрәк. Пар канатлар сыйпап үстергәнгә, күңелләрдә оча күбәләк. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Замира, балаларың Радик, Ревина, Айдар, Гөлчәчәк, Айдар, оныкларың Азалия, Алина, Рамзан, Ислам, Әнвәр. Хөрмәтле юбилярыбыз Рамил Гомәр улы, күркәм юбилеегыз көнендә без дә сезне ихлас тәбрикләп, гомер буена пар канатлы, сәламәт булып, муллыкта, күңел тынычлыгы белән озак еллар яшәргә Ходай насыйп итсен дибез. 60 яшьлек зур гомер бәйрәмегез онытылмаслык күңелле үтсен. Туган көннәр белән! Туган көнең бүген төрле Шатлыкта кайгыда булыйк без бергә. Аермасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Хоп! Якты аяз булсын тормышың күге, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны оныт, елмаеп яшә, йолдызлар да күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Хоп! Хоп! Сыналган йөрәгең типсен көчлерәк. Тормыш юлларында бик күп көч кирәк. Йөрәктәге җырны җиргә таратып, җырлыйм синең өчен, сине яратып. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Туган көнең бүген төрле бүләкләр, чын күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлыкта кайгыда булыйк без бергә. Аермасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Хоп!